Шешекләр, җылы юрган, затлы яулык. Анфиса Ивановна буларның барысын да көтмәгән булып чыкты. Өлкән кеше гомре буе Аксубай районында почта бүлекчәсендә эшли. Зандаш райондашларыбызга хатлар, гәҗит, журналлар ташый. Гомер көзендә язмыш аны нурлатка китерә. Ә бүген ул якташы район һәм шәһәр башлыгы Равил Кузюровтан котлаулар кабул итте. Долгих лет жизни вам! Долгих лет жизни! Не надо долго больше, не надо. Ну как? Не спешите! Нет лишнего. Не спешите! Бүгенге көндә Анфиса Цветкова өлкәннәр йорты персоналының ихтирамын, игътибарын тоеп яши. Ә туган көн хөрмәтенә килгән чәй стәле артында әбекәйнең иң якыннары, бергә гомер кичерүче бүлмәдәшләре җыелган. Алар да юбилейга үз котлауларын җиткерде. Мы очень хорошо жили с ней, все время друг друга знаем. Он подольше пусть еще проживет, не болеть, не стареть. Прожил много. Лично уж живу. Много лет работал, конечно, все время работа была. Все время работала. Дәрәҗәле кунаклар янында үзләрен кыенсынып кына тоткан әбекәйләр аралаша торгач, яшь чакларын исләренә төшереп моңсуланып китте бугай. 90 яшьлеге уңайнын Анфиса түтигә нинди теләкләрегез бар дигән сорауга өлкәннәр күңелләре тулып җыр сузды. Калина